22 июньдә Бөек Ватан сугышы башланган көнгә 79 ел булды. Ил тарихына иң кайгылы көннәрнең берсе булып кирип калган. Кара хәрефләр белән язылган 22 июньне хәтер һәм кайгы көне буларак билгеләп үтәбез. Агымдагы елда шикләүләр булу сәбәпле ул митинг буларак узмады. Иртәдән бирегә Зәйдиләр ялгызы гына чәчәкләр китерде. Зәйдә әлеге шанлы көн уңаеннан район башлыгы Разиф Кәримов, башкарма комитет җитәкчесе Илнар Хафизов, хәрби комиссар Ойрат Әгләмҗанов, озатлык китерүче солдат һәйкәле алдына чәчәкләр салып, һәлак булучыларны 1 минутлык тынлык белән искә алдылар. Хәтер көне бөтен Россия халкы, Советлар Союзында яшәгән халыклар искә ала торган көн. Бөек сугышның шушындый башланып киткән көне. Без инде кайчан гына яшәсәк тә үзебезнең буын үткәннәрне истә тотарга тиеш. Истә тотып яшәргә тиеш. Татарстаннан фронтка 700 меңнән артык ир-егет китте. Шуларның яртысы кире әйләнеп кайтмады. Зәйдән бушанлы сугышта 11600 якташ катнашты. Шуларның 7410-сы башларын яуда салды. Бүгенге көндә районда 7 сугыш ветераны һәм концлагерь тотканы 600 тыл ветераны исәпләнә. Сегодня в стране День памяти и скорби. И сейчас мы вновь возвращаемся к трагическим событиям раннего утра 22 июня 1941 года. И прерываем выпуск для минуты молчания в память о погибших героях и защитниках Отечества. 22 июньдә Зәй 1 минут тынлык бөтен Россия акциясына кушылды. 1 минутлык тынлык акциясе барлык теле һәм радио каналларыннан күрсәтелде. 1941 елның 22 июнендә нәкъ менә 12 сәгать 15 минутта легендар диктор Юрий Левитан дошманның Советлар Союзына бәреп кирү турында хәбәр җиткерде. Шунда сугыш еллары ачысын татаган Совет халкы җиңү көненә кадәр озын юл узды. Резина Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.